Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Наркотик куллану законға қаршы бару деген сөз. Әлмәт суды законсыз әйләніш турындағы іш бойынша қарар шығарды. Изъяли телефон, а также нашли в кармане вещество, похожее на наркотическое. Мөмкинлек шекләрен киңәйтәбез. Луч телекомпаниясе үзенең медиа мәктәбен ачты. Мы снимаем различные проекты, на которых мы оттачиваем в первую очередь работу перед камерой. Спортчылар очрашуы. Бөгелмәдә Факел спорт мәктәбе юбилейын билгеләп үтте. Башта ауыр атлетика, дзюдо, грек-рим көрәше, йөзү, карате белән шөгыльләнәйдиләр биредә. Хәзер аларга начар ишетүчеләр өчен спорт сарае кушылды. Шәхси куллану өчен наркотик сатып алган һәм полиция хезмәткәрләре тарафыннан кулга алынган. Бүген шәһәр судында Россия Федерациясе Җинаять кодексының 228 маддәсенең 2нче өлешендә каралган җинаять кылудагы гаепләнүче ир-атка карата эш каралды. Суд утырышында хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова булып кайтты. Ағымдағы елның жайында әлмәттә яшәүче үзе куллану өчен наркотикларга заказ бирә. Ул бу гамәлне телефондагы Telegram кушымтасы аша эшли. Законсыз рәвештә наркотиклар сатып алуын аңлап, ул чит кешегә 8100 сум күләмендә акча күчерә. Массасы 1,89 грамм булган наркотик бу зур күләмле булып исәпләнә. Сату максаты булмаган гражданин моны полиция хезмәткәрләре ачыкланганчы һәм тартып алганчы шәхси куллану өчен йөрткән булган. Шулай ук эш материаллары буенча гражданинның автобус тукталышында полиция хезмәткәрләре тарафыннан тоткарлануы, аннан наркотик мәддәләр табылуы һәм конфискацияләнү билгеле булды. Суд утырышы барышында кулга алу вакытында булган 2 шаһиттан сорау алына. Аларның берсе оперуполномоченный, турыдан-туры җинаять турында эшләгән хезмәткәр. Икенчесе судка шаһит буларак килгән. Был проведен его личный осмотр, значит, по личном осмотре в присутствии двух заинтересованных лиц, мужчин. В кармане у него обнаружен сотовый телефон марки Samsung, а также в другом кармане, в том же был обнаружен изъят сверток, обмотанный изолентой. Внутри данного свертка примерно пакетик с порошковым веществом внутри. Так, ко мне подошли сотрудники полиции, представились, подали удостоверение, предложили пройти в качестве понятого. Блокировал, получается, изъяли телефон, а также нашли в кармане вещество, похожее на наркотическое. Суд утырышы нәтиҗәсендә гаепләнүче гомуми режимдагы колониягә 2 ел ярым төрмәгә хөкем ителде. Алсу Әхмәтҗанова, Лия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә сайлау көнендә барлык тавыш бирүчеләр өчен җәмәгать транспортында йөрү бушлай булачак. Участокларда сайланучыларга махсус беләзекләр биреләчәк. Алар буенча җәмәгать транспортында бушлай йөрү каралачак. Шулай ук Татарстанда җәй проекты кысаларында шәһәр халкы һәм кунаклары өчен киң күләмле мәдәни күңел ачу программасы әзерләнгән. Иҗат коллективлары чыгышлары, төрле яшьтәгеләр өчен мавыктыргыч күргәзмәләр һәм остаханәләр, күңелле спорт уеннары һәм ярышлары, кулдан эшләнгән уникаль эшләнмәләрне тәкъдим итүче һөнәрчеләрнең ачык күргәзмәсе, авыл хуҗалыгы ярминкәләре оештырылачак. Шәһәр паркында зур бәйрәм концерты да көтелә. Моннан тыш тавыш бирүчеләр сайлау көнендә дә киләсе атна дәвамында да гамәлдә булган махсус ташламалардан һәм бонуслардан файдалана алачак. Шулай ук шәһәрнең сайлау участокларында сәламәтлек нокталары эшләячәк. Анда һәр сайлаучы үз сәламәтлеген тикшерә, бушлай медицина консультацияләре алып вакцинацияләнә алачак. Исегезгә төшерәбез, бердәм тавыш бирү көне 14 сентябрьдә узачак.
Ағымдағы елның 11 сентябрінде Татарстанда Россия Ішкі эшләр министрлігінің халық участок хезмәткәре 2025 бүтін Россия бәйгесінің төбә кітабы башлана. Әлеге проект полиция хезмәткәрләрінің эшен бәяләүдә ішкі эшләр органнары һәм җәмгыятьнең ачык партнерлык хезмәттәшлеге үрнәге булуын ачык күрсәтә. Әлмәтне участок полиция вәкиле Марсель Шарифуллин тәкъдим итә. Здравствуйте, Гульнар Марксовна. Разрешите материал получен. Марсель Шарифуллин полиция хезмәткәре булып 18 ел хезмәт куя. Ул әлеге һөнәргә бала чактан ук кызыга торган булган. Чөнки алда үрнәк күрсәтүче, бу һөнәрне бөтен яклап күрсәтүче, өйрәтүче бабасы. Ул күп еллар милиция хезмәткәре булган. Марсель бу һөнәрнең нинди генә авыр икәнен белсә дә, бабасының һөнәрен дәвам итәргә уйлый. Полиция хезмәткәре булып туганмын мин ди ул. Профессия авыр булса да миңа бик ошый. Мин инде мәктәпне бетергәннән соң монда кирдем. Алабуга школа милициясын бетердем. Миңа бик ошый. Авыр булса да эше бик кызык. Эштә көн сайын төрле хәл була инде. Авыр көннәре дә була, җиңел көннәре дә эш буенча булай эшләргә була. Мин күптәннән эшләгәннән бүтән әйберне беләм. Ничек әйтергә, опыт булгач инде эшләргә җайлы була. Беренче чиратта полиция участковыйның бөтен эшчәнлеге халык белән аралашуга юнәлтелгән. Чөнки гадәттән тыш хәлләр вакытында кешеләр беренче чиратта аңа мөрәҗәгать итәләр. Алар җинаятьләрнең барлык төрләре буенча һәм халыкның төрле катламнары белән эшли. Күрше белән җир бүлешкәндә дә, гаиләдә алкогольгә бәйле конфликтны чишәр өчен дә участковый хезмәткәре кирәк. Марсель Шарифуллин хәбәр иткәнчә, аңа ышанып тапшырылган 4 микрорайонны үз эченә алган территориядә 40 меңнән артык кеше яши. Без аның белән бергәләп проблемалы йортларны йөреп чыктык. Ул балигъ булмаганнар эшләре буенча хисапта торучы балаларның гаиләләрен дә күзәтте. Көне-төне исерек хәлдә булган кешеләрнең йортында исәпкә алды. Никого дома нет, что ли? Никого не пускают. Приходится вот разбираться, кому как помочь. Иногда Менә шулай кешеләргә ярдәм итәм инде мин. Һәрберсен тыңлыйм, киңәш бирәм. Кайбер чакта арам да инде. Әзрәк ял эләксә, тагын эшләргә дип киләм. отдохнувшим уже охота снова работать. Аса Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Ория Муратова, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Әлмәтнең 90-нан артык башлангыч сыйныф укучысы күләгәләр театры сәнгате белән танышты. Креатив процесслар фабрикасында берничә ай дәвамында хыялланучы, әкиятчы һәм яшь тамашачыларны берләштергән «Сумеречная сцена» күләгәләр театры проектының соңгы чарасы узды. Бу хакта тулырак Алсу Нуриева материалында. Нәни кунаклар өчен бой программа әзерләнгән иде. Мауктыргыч викторинада укучылар әкият персонажлар турындагы табышмаклар шиште. Балалар «Өч дуңгыз баласы» әкиятендә Ниф-Ниф йортын нинди материалдан төзегәнне, җиде кәҗә бәтиендәге бүре тавышын кем үзгәрткәнне һәм башка кызыклы мәгълүматлар искә төшерде. Театр башланыр алдыннан башта һәрбер килгән нәни кунаклар менә шундый атрибутлар ясады. Кемдәдер ул балык, кемдәдер эшләпә, кемдәдер кояш. Алар ярдәмендә хәзер алар үзләре дәге театрның актерларына әйләнәчәкләр. Сумеречная сцена проектының асылы кайчанда булса әкият язып карарга теләгән һәркемгә мөмкинлек бирүдән гыйбарәт. Чакыруга 12 яшьтән 35 яшькә кадәрге 20дән артык кеше җавап биргән. Оештыручылар илһамландыргыч тарихларны күләгәләр театрының спектакльләренә әверелдерү өчен һәр эшне игътибар белән өйрәнә һәм чынга ашыра башлый. Нәтиҗәдә куелышлар тамашачыларга һәр күренешне уйлап бетергә, гамәлнең автордашлары булырга мөмкинлек бирә. У них появляется возможность, просматривая театр теней, додумать самому, где же там, не знаю, там прыщ вылез у злого героя, да, бородавка какая-нибудь, какая прическа у принцессы, какого цвета глаза. Йомгаклау очрашуында балаларга куркынычсыз интернетта аралашу һәм дуслык кыйммәте турында сөйләүче 2 әкият тәкъдим иттеләр. Әкрен генә музыка астында якты экранда батыр геройларның силуэтлары җанлануын балалар игътибар белән карый. Всем привет! Сначала берем ложку. Ой,
Ну вот, каша сварилась прямо на пижаму. Ребята в сказках получают очень много информации, например, как гипербезопасность. Балалар әкият ярдәмендә күп мөһим мәгълүмат ала. Безнең максат бүген аеруча кирәк булган дуслык, гаилә, ватанга мәхәббәт кыйммәтләрен аларга шушы тарихлар аша җиткерү. Минем остаз Лира Исламовна балаларына тагын нинди кызыклы әкиятләр укырга микән дигән сорау белән очрашкач, шушы проект идеясе туа. Перед сном, читая сказки своим детям, и думала, что же можно еще прочесть, если очень мало сказок хороших осталось. И вот зародился так наш проект, получается. Получается, ну-ка смотрим. 15 минус 6. Алина Насруллина әкият язучыларның берсе. Ирекле көрәш белән шөгыльләнгәч, спорт темасын сайлый. Аның әсәре дә тормышка ирешер һәм күп кешеләрнең йөрәкләренә үтеп керер дип өметләнә. Я очень рада, что появился такой проект, и я очень рада, что я могу написать свою сказку и показать это всем. Оештыручылар Росмолодежь гранты ярдәм белән гамәлгә ашырылган проект киләчәктә дә дәвам итәр һәм тагын да масштаблырак булыр дип планлаштыра. Алар язучылар җәлеп итәргә һәм татар телендә дә әкиятләр булдырырга уйлый. Осынриева, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Лучельма телекомпаниясе. Безнең телекомпания базасында балалар өчен медиа мәктәп ачылды. Укучылар дәресләрдә импровизация, кадрда эшләү, актерлык осталыгын өйрәнә һәм үзләрен журналист һөнәрендә сынап карый ала. Программада берничә юнәлеш: импровизация, кадрда эшләү, актерлык осталыгы. Биредә балаларның телефон һәм камера белән роликлар төшерергә, фикерләрен төгәл җиткерергә өйрәтәчәкләр. Я преподаю... Мин балаларны кадрда эшләргә өйрәтәм. Бу төрле проектлар төшерү, камера алдында үзеңне дөрес тоту, сөйләм төзү. Балалар корреспондент буларак үзләрен сынап карый, тапшырулар, яңалыклар ясый, бәйгеләрдә катнашып җиңүләр яулый. Бу аларны ачып җибәрә, аралашырга һәм үз-үзләрен иркенрәк тотырга ярдәм итә. Куда смотреть, например, как двигаться и так далее. На уроках мы с ребятами... Дәресләрдә этюдлар, тренинглар үткәрәбез. Балалар иркен булсын, тамашачы белән аралашырга өйрәнсен өчен. Общаться с аудиторией, и мы прокачиваем софт-скиллы. Когда я говорю стоп, одну секунду, еще молчите. Не надо, как все рассказали, убегайте с кадра. То есть я говорю, раз, два, три, запись. Меня зовут так, я люблю это. Стоп. Все. Укытучылар сүзләренчә, уен аша белем алу балаларга үз фикерен төгәл җиткерергә, теләсә кем белән аралашырга ярдәм итә. Өстәвенә 300 артык елдан тарихы булган шул дәверендә күп кенә элеккеге хезмәткәрләренә телевидение, журналистика, медиа мәктәпләр, зур компаниялар, матбугат хезмәткәрләренә юл ачкан Луч җәмгыяте телевизион журналистикасының киләчәген дә кайгыртырга тели. Дәресләрдән соң ачык ишекләр көне узды. Әти-әниләр балалар белән ачык дәрес барышында медиа мәктәпнең ничек эшләвен күзәтте, директор һәм медиа тренерлар белән аралашты. Бу алар өчен файдалы тәҗрибә булды. Балалар бу вакытта остаханәләрдә катнашты. Впечатления очень яркие, интересные, больше как-то... Тәэсирләр бик көчле, кызыклы. Балаларга киң мөмкинлекләр ачыла. Киләчәктә үз-үзеңне тәкъдим итә белү бик кирәк булачак. Без өлкәннәр өчен дә бу файдалы, чөнки без дә моңа өйрәнмәгән. Телевидение, интернет барысы да янәшәдә. Деть свой ум, куда направить, как развивать. То есть они в узком направленном развиваются, а здесь более широкие возможности. Я, как мама, всегда очень переживаю о том, что... Мин әни буларак һәр вакыт балаларның мәктәптә һәм түгәрәкләрдә булмаган вакытын телефонда үткәрүләре турында борчылам. Һәм бу безнең чынбарлык шартларында күп кенә ата-аналар өчен зур бәла дип уйлыйм. Мин моны энергияга, дөрес юлга юнәлдерергә кирәк дип уйлыйм. Можешь предотвратить, возглавь и хотя бы это как-то направить в энергию в мирное русло. Медиа мәктәптә уку гадәти мәктәптәге кебек үк җәйге каникулларга кадәр дәвам итәчәк. Һәм сез әле безнең укучыларны экраннарда тагын бер генә тапкыр күрмәячәксез. Әгәр сезнең балаларыгыз да кадрда эшләү турында хыяллана икән, без сезне көтеп калабыз. Элемтә өчен телефон 939 310 42 15. Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бүгілмәді факел спорт мәктәбі ашылуға 15 ел тулу оңайынан тантаналы шара болып ызды. Бәйрәмге мәктәптә тәрбияләніші балалар, тренерлар һәм спорт ветераннары чакырылган иде. Шара турында тулырак Ойсылу Миннебаева сюжетында. Бәйрәм нәфис гимнастика спортчылары чыгышы белән башланып китте. Алар бөтен Россия һәм республика ярышларында җиңүчеләр һәм призерлар. Юбилей бәйрәме барлык буын спортчыларын һәм шәһәр кунакларын берләштерде. Әлеге мәктәп үз ишекләрен 2010 елда ачкан һәм ул бүгенге көндә дә шәһәр халкы арасында иң кирәкле спорт объекты булып тора. Коллективны бертөкләп җыйдылар. Башта мәктәп 3нче спорт мәктәбе иде. Алга таба безгә бу бинаны төзегәч реорганизация булды. Башта авыр атлетика, дзюдо, грек-рим көрәше, йөзү, карате белән шөгыльләнә иделәр биредә. Хәзер аларга начар ишетүчеләр өчен спорт сарае кушылды. Волейбол, гимнастика белән шөгыльләнү өчен уңайлыклар тудырылды. Карате буенча тренер Андрей Алексеев бу мәктәптә үз эшчәнлеген күптән башлаган. Балалар дәресләргә бик рәхәтләнеп йөриләр дип сөйли ул. Ул вакытта зур ажиотаж булды. Бик күп балалар дәресләргә теләп йөрделәр. Хәзер әзрәк катлаулырак. Безнең спорт төре катгый, контактлы. Беренче көннәрдән үк шушында эшлим инде. Шара азагында факел спорт мәктәбе хезмәткәрләренә Бөгелмә муниципаль район советының рәхмәт хатлары тапшырылды. Ойсылу Миннебаева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 8 сентябрьдә кунакта нефтяник Омский крылья командасына каршы очрашты. Бу очрашу әлмәтлеләр өчен беренче секундтан ук уңышсызлыкка китерә. Беренче һөҗүм белән уен исәбен безнең көндәшләр ача. 12нче минутта алар өстенлекне икеләтә арттыра. Икенче периодта 3нче кертелгән алкадан соң нефтяник бер алканы кире кайтара. Бу уенны безнекеләр өчен уңай якка үзгәртми. Омск командасы тагын бер алка кертә. Тайм-аут барышында капкачысыз уен исәпне 4-2 итә. Уенда шул исәп белән тәмамлана. Омскидан нефтяник курганга юл ала. Зауралье белән очрашу 10 сентябрьдә 16 сәгать 30 минутта башлана. Әлмәт көрәшчеләре Бор шәһәрендә грек-рим көрәше буенча Россия кубогыннан медальләр белән кайттылар. Олимпия чемпионы Анатолий Иванович Парфенов истәлегенә уздырыла торган турнир Россиянең 55 почмагыннан 595 катнашучыны җыйды. 51 килограммга кадәр авырлык категориясендә безнең егетләр осталык күрсәтеп, Юсупов Арби һәм Дзангиев Газраил бронзага ия булдылар. Егетләр Эдуард Гаджиев, Эдуард Жанвелян һәм Данил Корнилов белән шөгыльләнә. Республикабызның бүләкләр санын хатын-кызлар көрәше буенча да Әлмәт спортчысы тулыландырды. Екатерина Кошкина Россия беренчелегендә җиңүче булды. Ул 65 килограммга кадәр авырлыкта көрәшчеләр арасында алтын медаль яулады. Спортчы Әлмәтнең Олимпия резервы спорт мәктәбе укучысы. Ул мәктәп тренерлары Эдуард Гаджиев белән Екатерина Зенкина да шөгыльләнә. Бүгінге шулар иде, мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.